Исәнмесез, саумысыз. Сезнең белән татарның бер тыйнак кызы мин Назлы Гөлсөнгатова. Көзге каникуллар башлана. Мәктәптә укыганда бу вакытта авылга кайта идек. Сазны иреп бутыйдан чабулар. Беренче карда урамга чыгып биюләр. Әбинең хуш исле агый пи пешерүе, бабайның тальян тартып утыруы. Хәзер инде бездә каникуллар юк. Ә менә хатирәләр күңелне җылыта. Ә менә җырчыларның каникуллары ничегрәк узган? Күңелләрендә нинди вакыйгалар уелып калган? Аз гына түземлек, хәзер барысында бәйнә сөйләрмен. ХИТ-ПАРАДка бүген Арсен Камакаев старт бирә. Арсен бала вакыттан спорт белән дус. Каникулларны спорт секцияләрендә ярышларда уздыра торган була. Йөгерү, йөзү белән шөгыльләнә. Ә менә аз гына үсә төшкәч, борынына кызлар исе керә башлагач, Арсен кулына гитара ала. Һәм тренировкалардан соң дуслары белән җырлап утыра икән. Бәлкем Арсен тормыш иптәшенең дә йөрәген нәкъ менә шул җырлары, хәтта серенадалар белән яулагандыр. Монысы безгә караңгы, ә менә Арсенның үзен һәм тормыш иптәшен күрсәтә алабыз. Алар икесе дә алдагы клипта. Bir күрүдә сиңа гашык булдым, bir күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттым. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Худай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле
Музыкаль Каймакны Мәскәү кызы Әлфия Шәрипова дәвам итә. Әлфия бала вакыттан каникулларны әби бабайларында уздырган, иске Аташ һәм Яңарыш авылларына кайтып йөргән. Кызыклы, күңелле, риясыз вакытлар иде. Менә шул көннәргә бер генә минутка булса да кайтып киләсе иде ди. Әлфиянең уйлары, хыяллары турында сөйләдек. Әйдәгез, иҗатына күчик.
Музыкаль Каймакны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы резидентыбыз Камиле исемле башкаручы. Камиле мәктәп елларында ук җырлый башлаган һәм Ал чәчәк исемле вокал ансамбле белән зур юлларны үткән. Алар күп кенә конкурсларда катнашканнар, ә менә берсендә җиңүләре өчен аларга хәтта ки Абхазиягә юллама биргәннәр. Балалар бергәләшеп юлга чыгып киткәннәр. Гагры, Сухуми, Пицуденда да булганнар. Юл уңайнан Сочига да кирип чыкканнар икән. Камиленең балачак елларына кайтып килдек. Әйдәгез, реаль тормышка кайтыйк һәм Камилене тыңлыйк. Тагын бер яшь башкаручы Илинаны бүген 12нче урынга урнаштырабыз. Кызның әле мәктәп бетергәненә берничә генә ел. Шуңа каникуллары бүгенгедәй исендә. Көзге каникулларны Илина сеңлесе һәм әбисе белән уздыра торган булган. Бергәләп табигатькә чыкканнар, Башкортстанның данлыклы тауларына менгәннәр, урманда йөргәннәр. Бөтен каникуллары саф һавада үтә торган булган. Ә хәзер инде Илина буй җиткән һәм әлеге каникуллар бары тик төшенә генә керәдер. Без дә еракка китмибез һәм зәңгәр экраннар аша Илинаны карыйбыз. Суда, әлі қия
11 pozitsiyani Ramazanowlar oilasi bo'lishi. Oktyabr oila uchun bayramlarga bikta boy. 25 Rizatning tug'an kuni. Bu yil jirshiga 30 yosh to'lgan. Haligi tugarak datani Ramazanowlar oilasi bilan restoranda belgilab o'zganlar, eng yaqin kishilari, tug'anlari, do'stlari bilan bayram etganlar. Amina shu shoralardagina tag'in bir bayram. 28 oktyabr Ziniraning anisining tug'an kuni bo'lgan. Biz chin ko'ngildan Gulzima xonimni ham Rizatni bayramlari bilan qutlaymiz. Tug'an kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi bo'lak bo'laroq Rizat bilan Ziniraning jirin qo'yib jibaramiz. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Steylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Steylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Soluşun erip Benim utlu kuşağıma da Gidersin sen de erip Uberiydim seni canım Şaşı tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Steylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Aşık dilin ağlarına Yerinden über idim Sakına sıyıkkine Bağır keyim canı Uberiydim uzak idip Көп тапқыр менге шақлы Мәңгі ұнтылмаслық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымны Стейлерім ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımны Steylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Beni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına ХИТ-ПАРАДның популярлар унлыгын Зиннур белән Альбина Карымышева ваклый. Зиннурның эше бик каты. Туганында якын газ машинасын кышка әзерли башлаган. Тәгәрмәчләрен алмаштыра, майларын, кары капот астындагы җиһазларын тикшерү белән шөгыльләнә. Әмма Альбина Карымышева 35 яшьлек туган көненә гөр килеп әзерләнә икән. Бәйрәменә өр-яңа клип тәкъдим итәргә дә җыена. Җырчыдан без премьера көтәбез. Әмма хәзер үк тандемның матур хисле җырына күчәбез.
тапқыр тойып тұрмыштан Юлға шықтым, йұртым ташлап Кері қайтам, юқсынып хаман Міңді бірге қабат башлап Кері қайтам, юқсынып хаман Міңді бірге қабат башлап Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Meni күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Мен мың тапқыр ташлап йұртымны Шетке кеткен бір юлаушы Тек мен қат кеткері бұрылсам Қайтар орының болсашы Тек мен қат кеткері бұрылсам Қайтар орының болсашы Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Meni күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Мен мың тапқыр юлларны ташлап Кері қайтқан бір сабыйман Юлда түнні, үйімді күнні Негедір хаман санайман Юлда түнні, үйімді күнні Негедір хаман санайман Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Meni күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Аның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менім yolum Жәмәғат, әйдәгіз досташық, бізге социаль шелтерлерді қошыларға үлгірдігізмі? ВКонтакте, Инстаграм, Ютуб, Береда ТНТВ-ні табығыз, язылығыз, әм ең қызықлы эксклюзив мәғлуматларыны қарап біліп барығыз. Біз есе хит-парадны дәуам етәбіз һәм Айдар Темирбаевның «Сен қайларда жаным» исемлі композициясын біргелешіп тыңлайбыз. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп Кайтарасың килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма.
görüştük bari, lekin istek kaldı. Göz aldımdan gitmey qarashim. Nega biz nega uylamagandir de yüreklerinin yarısı bir yanasın. Sen koylarda canım ömür ötken sayın, sağınaman seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip qaytarasım kile yanıma. Aylarda sen bugün görün, ellik görün bular idi belki anlaşıp. Unutturulup tügül eli de bit көңіл senin yanında yeri adaşıp. Sen koylarda canım ömür ötken sayın, sağınaman seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip qaytarasım kile yanıma. Sen koylarda canım ömür ötken sayın, sağınaman seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip qaytarasım kile yanıma. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip qaytarasım kile yanıma. Qaytarasım kile yanıma. Жыршылардың күзгі каникулары турында сөйләшә 8-нче урынга да менеп җиттек. Биредә Салават белән Гүзәлем. Жыршыларның тормышлары гөрли. Салават кабат бокска язылган, ә Гүзәлем кызы белән бизәнү буенча мастер-класслар төшерә, яулык бәйләргә өйрәтә. Кыскасы, тормышлары бик тә күңелле. Өстәвенә, әлеге матур дуэт яңа җырлар һәм клиплар да әзерли. Без, әлбәттә, барысын да көтеп алабыз. Ә без шушы урында Салават Миннеханов белән Гүзәлемнең үзләренә сүз бирәбез. Рольлерны башкаралар Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Матео, Луис Альберто, Габриэл Фонтана, Педро Салватио Минхандрес һәм Гузелимио, Тропикан һәм Тропиканка сериалында. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең күңелемә уеп язылган. Özlep siyerişin, canım diyerişin, yarı ele şirdesin bulgar. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışın, sinde aşık, aşık mide, vakdeleşik mele, canlaşım, canım, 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 canlaşım. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışım, sinde aşık, aşık mide, vakdeleşik mele, canlaşım, canım, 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 canlaşım. Tügül bir avnede barısıyla güne, yaşısılar kile kadirler. Күңел бердә туймас, берниләрдә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışım, sinde aşık, aşık mide, vakdeleşik mele, canlaşım, canım, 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 canlaşım.
хайырлы сәгатта Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашың Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашың Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Bunlardan da kapet. Malatsı. Gabriel Hantan. Bu ananasını kim alıp geldi? Җырчы Алина Әхмәтшина бүген 7нче урында. Алина 1 елны гаиләсе белән көзге каникулда диңгезгә барып кайткан. Тик шулай да каникуллар дигәч беренче ассоциациясе ул авыл. Алинаның күпчелек яллары нәкъ тәмле биредә узган. Каникуллар җиттеме, әбисе белән бабайсы янына ашкынып кайткан ул. Еллар узса да кызның тартылуы кимеми. Хәзердә буш көне булдымы, Алина тизрәк яраткан әбисе янына юл тота икән. Өстәвенә җырчының 2 клибы да авылда төшерелгән бугай. Әйдәгез, алдагысына күз салыйк. Şiirimlerge çıktı şirmi uğramda yürüyümün min Uğramda yürüyümün de min Birrevne közlüğümde min Yüreğimde hiç düşünmeyim Sıyımda sevmeyim de min Ну красиво же! Yok mu neyim oturtugün? Sıyımda sevmeyim de Özümü yatlarga da vermeyim min Yüreğimde hiç düşünmeyim Sıyımda sevmeyim de min Sıyımda sevmeyim de Özümü yatlarga da vermeyim min Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызының һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмәймен, серләремне серләшмәймен, күрешкәч эндәшмәймен. Хотели снять что-то. Спасибо большое тебе, поезд. Если могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермәймен, үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермәймен, Это мой батя. Ты умеешь галстук завязывать? үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Как Алина объясняет про какой-то момент. Такой момент. Ялындырмый сөймейләр, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде 2нче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято!
Ақтынар жыры білән Әлфина Әзғамова 6-нчы басқышқа урнаша. Әлфина ханым мәктәптә бик тырышып укыган. Көндәлеген гел бишле билгеләре генә бизи, шуңа җаваплы кыз каникуллар вакытында да белем граниты турында онытмый. Укырга диеп бирелгән әдәбият исемлеген алып, бәйнә укый. Җиренә җиткереп үй эшләрен эшли. Менә шундый Әлфина ханым. Һәм ул сезнең экраннарыгызда. Бергәләшеп карыйк. Tumanlardan küzledim, qara tünde şevleni bayladım, vaktinde söndürdüm şemlerim. Ulaq tünlerim, tumaslık tünler, tansık bulup kaldı gönülde. Kerfe kokmi senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim, tumaslık tünler, sıkılıp kaldı gönülde. Gelip bakma senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irerge. Uzak gittik biz bu uçraşunu, aldan bilip bulmayı bit yazmıştı. Aktın jirge konatların jeyde, iki koyunlar yere kavuştu. Kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim, tumaslık tünler, tansık bulup kaldı gönülde. Kerfe kokmi senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Yanadan qabatlıyım, qara sirme turqan aqtınım deyip, sen gene bit izlep yarattın. Ulaq tünlerim, tumaslık tünler, tansık bulup kaldı gönülde. Kerfe kokmi senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim, tumaslık tünler, sıkılıp kaldı gönülde. Kerfe kokmi senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Kerfe kokmi senin kuşağında, ezirmen min süzsüz irergen. Алдағы резидентimiz Зәрина Асылкаева. Зәрина шәһәр кызы булса да, бүтін каникуллары Мини-Бай авылында узган. Бирдә аның Галимә әбисе тора икән. Ул Зәринәне тәмле ризыклар пешерергә, кул һәм үй эшләренә өйрәткән, терәге һәм сердәшчесе булган. Зәринә үзенең авылы турында сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Ләкин хит-парадны дәвам итәргә кирәк һәм Зәринәнең иҗатына күчер вакыт. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаным авырылыр.
чакларым Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Шәшәкләр бүләк итсин миңа Шәшкәгә шәшкәләр сыңарым Йөрәгең эшесе сагышта Мин сиңа җылымны урармын Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Шәшәкләр тиз сула димәсин Алтында байлыкта бер көнлек Гөлләрең китергән мәхәббәт Шәшәкле сөюен гомерлек Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Шәшәкләр бүләк итсин миңа Булса да аларның төрлесе Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесе Гөлләрең сөюен билгесе Ирина Сайфуллинаның да каникуллары бик актив узган. Рита исемле иптәш кызы белән аяклары быз булганчы урамда йөргәннәр. Җиргә кар ятканчы походлар оештырганнар. Яңгыр яуганда сарай ичендә утырганнар икән. Урал исемле сәпиттә бер-берсен утыртып та җилдергәннәр. Шуннан да рәхәт вакытларны белмим дип хисләнеп алды җырчы. Сүз уңайыннан Ирина җырында да хисләнә үткәннәрен сагына. Берни өмет итмим Язмыш белән күптән килештем Хәтирәләр аша Узган еллар аша Үткәннәрдән кайтып килешем Гомер дигән елга Яратканга
Ошмаған бірді табалар ма жерді яратылған менің кебеклер ғұмыр деген елға тағын алға көп сұрамайым сенен язмашым орарға бергені тағы көзлеріңе берер едім соңғы сулашым өтіп кетмей қышылар кері қайтмай қышылар язлар жетмей жерге қабаттар хислер сөніп бітмей тілесең де кетмей ерегің төрінен яратқан ғұмыр деген елға тағын алға көп сұрамайым сенен язмашым орарға бергені тағы көзлеріңе берер едім соңғы сулашым ғұмыр деген елға тағын алға көп сұрамайым сенен язмашым орарға бергені тағы көзлеріңе берер едім соңғы сулашым берер едім соңғы сулашым Hürmetli tomoshabchilar, Tatar jiri festivalining gala konsertlari gurlab uzdi. Endi tip voqea odatdagicha boshqalabız Qozonda bo'ladi. Endi shu o'rinda ko'p topqir oltin bars premiyasini olgan ham bu yilgi Tatar jirining nominanti erkaga ko'chasi keladi. U sizning ekranlaringizda.
Музыкаль Каймакның көмешін Илсафқа тапшырабыз. Илсафның каникуллары туған ауылында узган. Барысы да бик та традицион. Бакчалары һәм йортны кышка әзерләү, мал-туар карау, әйнде кичләрен дуслар белән гармун тартып җырлашып утырулар. Булар барысы да Илсафның бала һәм яшүсмер хатирәләре. Ә без реаль тормышка әйләнеп кайтып, Илсафның үзен экраннар аша куеп җибәрәбез. Şişmelerinin su tavuşun yaratam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam Olay dip uylamadım Bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Müterdim uylamadım Yaşağım atur şağım Üterdim uylamadım Su boyunda su eğlene Tulgana kübeklene Dünyası eğlene 18'de 19'da bar dünyası eğlene Olay dip uylamadım Balay dip uylamadım Olay dip uylamadım Balay dip uylamadım Yaşağım atur şağım Müterdim uylamadım Üterdim uylamadım Şakların gel şokların Senin de biter eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olma kebek matur şağın Nisine düşer eli Olay dip uylamadım Bulay dip uylamadım Olay dip uylamadım Üterdim uylamadım Yaşağım atur şağım Üterdim uylamadım Yaşağım atur şağım Üterdim uylamadım Yaşağım atur şağım Üterdim uylamadım Üterdim uylamadım Дуслар, абсолют лидерны атаганчы тиз генә барлык резидентларны искә алыйк. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга.
Кире кайтам юксынып хаман Меңдә бергә кабат башлап Син кайларда җаным гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Син дә гашык миндә Вәгъдәләшик мәллә җаннашым Үрелсә дә үптермимен үзенә алсын әле Үзенә алсын әле дә үземә булсын әле Улак төннәрем томаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесен Гомер дигән елга тагын алга Тормыш җилләре исә як-якка үтә төртә Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Birinchi oldingi lider bular barisi da Oydar Raqipov turunda. Jirshi bugun birinchi martabali pozitsiyaga o'rnashi. Oydarning o'zinchalikli yigit ekanini eskartuvdan to'xtamayman. Onun kanikullari nishik uzuvi umuman esimda qolmagan. Ул yillar uzda bitimdi dey. Rahat, ko'ngilli, problemasiz bo'lungina eskarta Oydar. O'zinchalikli ham buyuk talantli Oydar Raqipov sizning qarshingizda baxtimni killa tobasim deb shirlay. Turmushlar avur. Begalakdan shusha ovul bilan shahar orasida. Mana shunga ko'ra men seni ovul bilan shahar orasida munosabatlarni kelib uchun va mana senga bir ish topshiraman. Davay sen meni boshqarib chiqarsin deb ishonaman. Nega to'xtadik? Kelib jetdik. Men munda tushib qolayman. Men bu ovulga kirmayman. Şaşıp sıyırlasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağanda kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Yağmur yağgan şaqta iniş bulup kile ağasın Var qaygımны, var dünyamны unutup Senin yanğa kile barasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın
Йөрәсем килә ынтылып Урамнарда адашасым килә Буран дулаганда котырып Бары тик син елмаясың Оныттырып йөрәк ярасың Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасың Бары тик син елмаясың Оныттырып йөрәк ярасың Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасың Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасың Бәхетемне килә табасың Җәмәгать, каникуллар турында сөйләмәкче идем, нәтиҗәдә хит-парад авыл турында килеп чыкты. Яраткан авылларыбызга, безгә бәхетле бала чак бүләк иткән әби-бабайларыбызга зур рәхмәт. Дуслар, шушы урында саубуллашырбыз. Сез Музыкаль Каймак хит-парадын карадыгыз. Минем исемем Назлы Гөлсингатова. Алдагы очрашуларга кадәр.